Яңа уку йылы башланыр алдыннан махсус комиссия мәктәп автобусларының торышын тикшерә. Районда 21 автобус маршруты оештырылган. Алар кече авылларда яшәүче 500-гә якын укучы баланы якын тирәдәге мәктәпләргә йөртәләр. Башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев һәр кайсы янында туктап мәктәп директорының хисабын тыңлый, автобус йөртүчеләре белән аралаша. Сколько у нас детей перевозят? 12 детей перевозим, и Меджибаш Шипки. Автобус йөртүчеләрнең һәр кайсы балалар гомере өчен җаваплы, шуңа да бу эштә тәҗрибәле шоферлар хезмәт куя. Николай Лагиенко югары мәгълүм Сармашбаш маршрутында күп еллар эшли. Юлга дагасыз чыкмыйм ди. При выезде визуальный обход делаешь, смотришь все это. Ну, ремни в первую очередь смотришь, чтобы дети пристегивались. Ну, и состояние машины в основном смотришь. Колес, что так. Если в дороге старайся, чтобы не ломалась машина. 50 елга якын машина йөртү стажы булган Гомер Нигъматуллин да эшенә бик җаваплы карый. Һәр бала аерым игътибар сорый ди ул. Это дети уж. Не надо превышать скорость. Аккуратно, осторожно. С детьми обращаться надо. Автобуслар тәҗрибәле йөртүчеләр карамагында барсы да көйләнгән тәгәрмәчләре алыштырылган. Автобусы готовы. У нас готовы будут сегодня уже заканчивается подготовка школ, автобусов. И в новый учебный год на таком же качественном уровне, как это были и в прошлые года, мы будем оказывать услуги по доставке детей в учебные заведения. Тикшерү барышында җитди кимчелекләр табылмады. Мәктәп автобуслары яңа уку елында эшчәнлекләрен башларга әзер дип бәяләнде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.